Әнкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 12 декабрь җомга көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия ВАЗ радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган җомга көнне Төркмәнстандагы халыкара форумда чыгыш ясап, Төркиянең тынычлык һәм диалог урнаштыруга туры калуын белдерде. Ашхабадта узган халыкара тынычлык һәм ышаныч форумында чыгыш ясаган Эрдоган, Төркиянең үз тарихы, географиясе һәм цивилизациясе тудырган җаваплылык хисе белән тынычлык һәм диалог урнаштыру өчен бар көченә эшләвен әйтте. Эрдоган шулай ук Төркиянең утны туктату һәм даими тынычлыкка ирешү өчен дипломатик тырышлыкларны, шул исәптән Русия-Украина конфликты белән бәйле инициативаларны хупларга әзер булуын белдерде. Илбашы Эрдоган якын көнчыгыш төбәгенә дә тукталып, тынычлык урнаштыруның барлык этапларында фәлестинлеләр дә катнашырга һәм өлеш кертергә тиешлеген ассызыклады. Төркия илбашы октябрь айында Газзада Израиль белән Хамас арасында ирешелгән утны туктатуның тотырыксыз булып калуына игътибарны юнәлтеп, утны туктатуны саклап калу өчен халыкара ярдәмне дәвам итәргә чакырды. Илбашы Эрдоган дөнья лидерлары Ашхабадта җыелганда Төркмәнстанның нейтральлек монументына чәчәкләр салу тантанасында катнашты. Эрдоган тантанада чакырылган дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары, шул исәптән Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин һәм Иран илбашы Мәсүд Пезешкиян белән бергә катнашты. Эрдоган соңрак форум мәйданчыгында узган рәсми каршылау тантанасыннан соң күмәк фоторәсемгә төште. Лидерлар көннең икенче яртысында чараның ачылыш утырышында катнаша. Ашхабадтагы форум Төркмәнстанның даими битарафлык статусының 30 еллыгын һәм БМО гомум шурасының 2025 елны халыкара тынычлык һәм ышаныч елы дип игълан итүен билгеләп үтү өчен үткәрелә. Япониянең төньяк көнчыгыш төбәгендә беренчел мәгълүматларга караганда 6,7 балл зурлыгында җир тетрәү булды. Япония метеорология агентлыгы тарафыннан цунами турында кисәтү ясалды. Оешма башта зилзиләнең зурлыгын 6,5 балл дип бәяләде, аннары 6,7-гә төзәтте. Агентлык җомга көнне 1 метрга кадәр булган цунами дулкыннарының төньяк Тын океан буена килеп җитә алуы турында кисәтте. Зилзилә 11 сәгать 44 минутта теркәлде. Ул шул ук төбәктә берничә көнлек барлыкка килгән 7,5 балл зурлыгындагы җир тетрәүдән соң булды. Вәкаләтләр төбәктә киләсе көннәрдә охшаш яки тагын да көчлерәк зилзилә алуы турында кисәткән иде. Әрмәнстан хөкүмәте рәисе Николь Пашинян Азербайҗанга Карабах мәсьәләсен бетерү өчен уртак юл картасы кабул итү тәкъдимен ясаган. Пашинян Германиядагы матбугат очрашуында ясаган белдерүендә һәм пәнҗешәмбе көнне дәүләт мәгълүмат агентлыгы Армен Пресска булай дип әйтте. Мин Азербайҗанга турыдан-туры тәкъдим ясыйм, утырып бу мәсьәләне ничек бетерәчәгебезне күрсәткән юл картасы эшлик. Пашинянның сүзләре бу атнада сишәмбе көнне чыккан Азербайҗан тышкы эшләр министрлыгы белдерүенә реакция булып килде. Ул белдерү бу ай башында Әрмәнстан белән Авропа Берлеге арасында стратегик көн тәртибе кабул ителү турында иде. Бакы әлегә документтагы Азербайҗан хәрби чаралары нәтиҗәсендә күчерелгән Карабах әрмәннәре дигән билгеләмәне тәнкыйтьләде. Бакы аларны качкыннар дип классификацияләүне Азербайҗанга карата тискәре карашның ачык мисалы дип атады. Пашинян әрмәннәрнең Карабахка кире кайтуын хәтәр тема дип тасвирлый. Ул проблеманы хәл итүнең озын мөддәтле бәрелеш ихтималын бетерү булачагын алга сөрде. Мин хәтта Карабахтан булган кешеләребезгә дә аларның кайтуы мөмкин түгеллеген әйттем, диде Пашинян. Әгәр без кире кайту темасын дәвам итәбез икән, бу Карабах хәрәкәтен кабат башлауга китерер. Ләкин мин инде әйткән идем, без Карабах хәрәкәтен кабат башлатмаска тиешбез. Карабах хәрәкәте тамамланды һәм аны яңадан тергезү тырышулары файдасыз дип өстәде ул. Азербайҗан бу тәкъдимгә әле рәсми рәвештә җавап бирмәде.
Израиль Рәфахта җимерекләрне чыгару операциясын башлатачак. Халыкара фондның җитәрсез булуы аркасында тулы күләмле чистарту 1 миллиард доллардан артык булырга мөмкин. Израильнең Yediot Ahronot газетының пәнҗешәмбе көнге хәбәренә караганда, АКШ Израильдән Газада калган зур җимерекләрне чистарту өчен җаваплылыкны үз өстенә алырга сорады. Бу хәрабәләргә һавадан һөҗүмнәр һәм көбәле бульдозерлар китереп чыгарган җимерекләр дә керә. Газет югары дәрәҗәле сәяси чыганакка сылтама ясап, Израильнең АКШ таләбен хәзергә кабул итүен, ләкин хәрабәләрне чистарту эшенә Рәфахтагы бер урында башлаячагын җиткерде. Хәбәргә күрә, Вашингтон җитәкчелеге Израильнең моны барлык төбәктә башкаруын көтә, ләкин бу елларга сузыла ала һәм 1 миллиард доллардан артык чыгымы булачак. Газет белдергәнчә, гарәп һәм халыкара актерлар хәзергә кадәр җимерекләрне чистарту эшчәнлекләре өчен финанс бүлеп бирүне кире каккан. Wall Street журнал җиткергәнчә, Газада якынча 68 миллион тонна хәрабәләр бар. БМОның үсеш программасына күрә җимерекләрнең авырлыгы 186 Empire State бинасы кадәр. Türkiye avazı dolqunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Ак йөртүчесе Каролин Левит Газа тынычлык инициативасының киләсе этабын формалаштыру өчен тыгыз эшчәнлек алып барылуын белдерде. Ул рәсми белдерүләр өчен шартлар әзер булганчы мәгълүматның сер булып калачагын әйтте. Левит югары дәрәҗәдәге милли иминлек вәкаләтләре, төбәк партнерлары һәм бәйләнешле яклар арасындагы координациягә басым ясады, ләкин җентекле мәгълүмат бирмәде. АКШ башы Дональд Трамп элегрәк дөнья лидерларының Газа тынычлык шурасына кушылырга әзер булуын белдергән иде. АКШның Төркиядәге илчесе һәм Сүрия махсус вәкиле Том Барак Төркиянең Газадагы халыкара тотырлык эшенә катнашырга тиешлеген белдерде. Төркиянең хәрби мөмкинлекләрен һәм Хамас белән булган каналларын ассызыклады. Конференциядә чыгыш ясаган Барак Төркиянең катнашуы сугыш туктатылганнан соң атмосфераны йомшартырга ярдәм итә алачагын белдерде. Илбашы Дональд Трамп планы нигезендә төзелгән утны туктату 10 октябрьдә башланды. Бу еллар дәвам иткән бәрелешләрне туктатты, тоткыннар алмашу һәм Газаны торгызуга мөмкинлек бирде. Төркия төбәк партнерлары белән координацияле рәвештә һәм киңрәк халыкара килешү нигезендә гаскәр җибәрергә әзерлеген белдерде. АКШ башы Дональд Трамп бу атна ахырында Европада узачак Украина сөйләшүләренә вәкилен бары тик тынычлык килешүенә ирешү мөмкинлеге булган очракта гына җибәрәчәк. Ак йөртүчесе Каролин Левит әйтүенчә, Трамп килешүне алга җибәрмәгән очрашулардан канәгать түгел. Вашингтон Киевка тиз арада шешелеш эзләү өчен басым ясый, ә Украина АКШ тарафыннан хупланган планга каршы чыга һәм план Мәскәүгә өстенлек бирә дип саный. Европа лидерлары белән очрашудан соң Трамп сугышны туктату өчен конкрет алгарыш теләүен белдерде. Time журналы фикерләү машиналары өчен җитәкләүдәге ролен югары бәяләп, ясалма интеллект архитекторларын 2025 елгы ел кешесе итеп сайлады. Баш мөхәррир Сэм Джейкобс әйтүенчә, бу новаторлар дөньяны кызыклы, дулкынландыргыч һәм борчулы ысуллар белән үзгәртә. Журналның декабрь санында ясалма интеллектның тиз үсеше турында сүз бара. Nvidia компаниясыннан Джонсон Хуан һәм инвестор Масаиши Сон белән әңгәмәләргә урын бирелә һәм бер яшь кешенең үз-үзенә кул чалуының чатбот белән бәйле булуын тикшерә. АКШ башы Дональд Трамп федераль түрәләргә Конгресс милли кысалар булдырганчы штат дәрәҗәсендәге ясалма интеллект кагыйдәләренә каршы торырга кушучы карарнамәгә кул куйды. Трамп штатлар арасында төрле кагыйдәләр инвестицияларны һәм АКШның Кытайга каршы көндәшлеген киметәчәк дип белдерде. Бердәм милли стандарт илнең технологик өстенлеген саклап калуның бердән-бер юлы, диде ул. Карарнама Гадәләт министры Пем Бондига законсыз яки артык дип саналган штат кагыйдәләренә каршы чыгу өчен ясалма интеллект буенча мәхкәмә процессы бүлеген булдырырга куша. Федераль ясалма интеллектны кабул итү тырышлыклары берничә тапкыр туктатылды һәм соңгы вакытта милли кагыйдәләр булдыру омтылышлары кайбер җөмһүриятчеләр тарафыннан тоткарланган иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында күбебез бары тик сәламәтлеккә зыяны турында белгән, ләкин чынлыкта тирә-як мөхит эчендә зур янау тудыручы тәмәкегә тукталырбыз.
Һәр сулышта кеше организмын оғылый ул, төпшеге исә табигатькә зыян китерә. Бар дөньяда һәр ел табигаттагы миллиардлаган тәмәке төпшеге нормаль шүп кебек күренсә дә, чынында иң куркыныч пластмасс калдыклардан берсе булып тора. Фильтрларында булган химикатлар җирне һәм су ресурсларын пычратып, экосистемага озак еллар буе дәвам итәчәк зарарлар бирә. Күп кеше шуны белми, бу төпчекләр табигатьтә күп еллар буе юкка чыкмый. Проблема төпчекләрдә генә түгел, тәмәке төтене бүлеп чыгарган углерод оксиды, метан һәм азот оксиды кебек газлар һаваны пычратып, чиста һаваны киметә. Аеруча күп кеше булган урыннарда хис ителүче бу кирлелек барлык экосистеманы кислородсыз калдыра. Кыскасы, тәмәке сәламәтлек проблемасы гына түгел, һавадан алып суга, туфрактан алып җан ияләре тормышына кадәр һәр яклап планетаның киләчәгенә янаучы тирә-як мөхит кризисы булып тора ул. Тәмәкенең куркынышы турында Истанбулдагы техник университетының тотрыклылык бүлеге башлыгы доцент, фәннәр докторы Көсә Мутлу белән сөйләштек. Тәмәкенең кеше сәламәтлеге генә түгел, шул ук вакытта тирә-як мөхит һәм климатка да зур зарарының булуын әйтүче доцент, фәннәр докторы Көсә Мутлу булай ди. Тәмәкенең зыянын климат үзгәреше, микропластик пычрану, су изе, углерод изе ягыннан бәяләү бик мөһим. Дөньяда тәмәке тартучыларның һаман да күп булуын җиткергән доцент күрсәткечләрне уртаклашты. 2010 елда билгеләнгән максатларга күрә 2025-ка кадәр 15 яшьтән зурракларда тәмәке тартуны 30%-ка киметү бар иде. Ләкин глобаль кризислар, пандемия, климат бәрелешләр бу максатка киртә куйды. 95 миллион тирәсе кеше тәмәкене ташламады һәм әле дә аны тартучылар саны 1 миллиард 200 мең. Бу саннар чыннан да күп түгелме? Хәзер тәмәкенең тирә-якка ничек итеп зыян салуына тукталыйк. Тәмәке сәламәтлек кенә түгел, шулай ук җитди экологик проблема. Тәмәке җитештерүдән алып тартуга, кулланудан алып калдыкка әйләнгәнгә кадәр барлык этапларда углерод бүлеп чыгара, дигән доцент Мутлу түбәндәгечә дәвам итә. Тәмәкене үстергән вакытта кулланылучы ашламалар һәм игенчелек техникасы парник газының бүленеп чыгуын арттыра. Тәмәке җитештерү корылмаларының энергия куллануы моны тагын да үстерә. Бер тәмәкене тарткан вакытта барлыкка килүче төтен углерод диоксидының бүленеп чыгуына сәбәпче. Бар дөньяда кулланылучы миллиардлаган тәмәке чынлыкта глобаль углерод изенең күренмәүче, ләкин мөһим өлешен тәшкил итә. Тәмәке төтене кешеләргә һәм атмосферага тискәре тәэсир итә. Көсә Мутлу бу турыда булай ди. Эчендәге углерод оксиды, метан һәм азот оксиды кебек газлар климат үзгәрешенә китерүче парник газлары. Бу газлар җыелып һава сыйфатын боза, экосистемаларның тигезлегенә яный. Ягъни тәмәке аны тартучы проблемасы гына түгел, коллектив климат проблемасы булып тора. Хәзер исә төпчекләр калдырган токсик мираска тукталыйк. Тәмәкенең төтене кебек төпчеге дә тирә-якка зур зыян китерә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасына күрә дөньяда елына якынча 4 триллион ярым тәмәке төпчеге табигатькә ыргытыла. Уйлап карагыз әле, 4 триллион ярым. Доцент, фәннәр докторы Көсә Мутлу әйтүенчә, бер тәмәке өчен орлыктан уңышка киптерүдән пакет хәленә китерүгә хәтле якынча 3-4 литр су кулланыла. Бар дөньяда елына триллионнарча тәмәкенең җитештерелүен уйласак, тәмәке индустриясының су җитди үлчәмнәргә ирешә ала ди ул. Моннан тыш табигатьтәге төпчекләр никотин, авыр металлар һәм токсик химикатлар белән су ресурсларын пычратып, экосистемага һәм кеше сәламәтлегенә турыдан зыян сала. Сан-Диегодагы Стейт университетында үткәрелгән бер тикшеренү чыннан да шаккатыручы нәтиҗәләр бирде. Әлеге тикшеренүгә күрә 1 литр суга бер төпчекне ыргытсак, суда яшәүче җан ияләренең яртысы үлә. Уйлап карыйк әле, бары бер төпчек һәм җан ияләренең яртысы үлә.
Соңгы итеп бәлки дә иң яшерен куркынычка тукталыйк. Микропластиклар тәмәке төпчекләренең иң күренми торган һәм бәлки дә иң мөһим ягы аларның микропластик йогынтысы. Төпчекләрнең фильтры целлюлоза ацетаты дип аталган пластик нигезендәге материалдан тора. Бу материал табигатьтә йөзләгән ел юкка чыкмый ди Көсә Мутло. Ул фильтрларның микропластикка әйләнүен ассызыклап бер тикшеренү турында булай ди. Үткәрелгән бер тикшерүгә күрә тәмәкене тартканнан соң аның фильтры һәр көн якынча 100 микрофибра булып чыгара. Бу микропластиклар, микрофибралар вакыт белән диңгезләр, күлләр, туфракка кушыла. Микропластиклар азык-төлек челтәренә кереп хайваннар һәм кешеләргә зыян китерә. Бу җәһәттән тәмәке төпчекләре бүген иң мөһим экологик проблемалардан берсе булган микропластик кирлелек чыганыгы. Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда тәмәкенең күренмәүче экологик зарары турында аңлаттык. Күбебез бер дә уйламаган шән барлык бар. Бер тәмәке төпчеге гасырлар буе табигатьтә кала, суларны пычрата, микропластикларга әйләнә һәм азык-төлек челтәренә кушыла. Тәмәке бар кешелек проблемасы, чөнки аның төтене һавабызны, төпчекләр суыбызны, туфракны пычрата. Моны аңлау үзгәрешкә таба беренче адым. Моннан соң җирдә ятучы төпчеккә башка күзлектән чыгып карыйчакбыз бәлки. Яисә тәмәкене бөтенләй ташларга уйларсыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз, үзебезне һәм планетабызны саклыйк. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Төркиянең Мармара төбәгендә урнашкан һәм йөзләгән кош төрен үзенә сыендырган күле белән табигатьне яратучылар еш йөри торган Маньяс илчәсе җирле үзенчәлекләрне үз эченә алган Маньяс кәллә сыры белән дә танылган. Маньяс җирле хакимияте гаризасы белән 2020 елда географик теркәлү алган Маньяс кәллә сыры 2-3 мм калынлыктагы каты тышлы, сары, ачык сары һәм ак төсле күзәнәк структурасында тозлы һәм үзенә хас уникаль исе булган сыр. Сырны җитештерү тарихы 250 ел элек төбәктә яшәгән һәм чыгышы белән Албаниядән булган мөхаҗирләргә барып тоташа. Маньяс кәллә сыры балык кисер төбәгендә үстерелгән сары һәм сыер сөтен кушып җитештерелә. Сыр әзерләү өчен сүзелгән сөтне пешерү казаннарына салалар һәм ул зарарлы организмнардан чистартыла. Аннары сөт әчетү температурасына кадәр суытыла. Ферментация процессында куйыру бик мөһим. Бу барышта сыр уйыткысы кулланыла. Эремчек хасил булганнан соң кайнату процессы башлана. Кайнатканнан соң сыр кисәкләре сыр суыннан айырып калыпларга күчерелә. Шулай итеп, блок формасында Маньяс кәллә сыры әзерләнә. Кечкенә кисәкләргә кисеп 21 көн тотканнан соң, аны характеристик үзенчәлекләрен алу өчен 120 көн тозлы суга куялар. Аннан соң ул куллану өчен әзер була. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар,
Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vakıtı bilen kındızgın saat 2'de 19 metrlik qısqatlıqının 15.360 km/saatlığında. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşine bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vakıtı bilen saat kişke 8. ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tıgınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız mahtaram tanışları. Bizning adres latin harflari bilen PK33 Yeni Şehir Ankara Türkiye poçta indeksi 06 443 elektronik poçta adresimiz tatar bütüçük işareti trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sağollaşabız efirde kilesi şaşuğa kadar.